айрым бер урын алып торучы һәм хәрби патриотик рухта да сыйфатлы дәвр бирү буенча да елдан-ел югары нәтиҗәләргә ирешеп, республика югарылыгында да актаныш данын яклап килүче һәм төрле дәүләтләрдән дә үзенә укучылар кабул итүче кадет мәктәбенең эшчәнлеге һәм укучылары кабул итү турында сүзне бирәсебез килә. Илсур Индус улы Ялаловка, Илсур Индусович, рәхим итеп танышып китсәгез иде. Хәерле көннәр барчагызга да. Безнең кадет интернат мәктәбе башка мәктәпләрдән аермалы буларак беркетелгән список буенча алмый, положение о приеме в школу дигән безнең документ бар. Шуның нигезендә без балаларны тестирование буенча сайлап алабыз. Бу инде тестирование ВПР форматында 45 минут математика, русский язык һәм психологический тестирование ярдәмендә үткәрелә. Бер көндә шушы 45 минутлык 3 дәрес иттереп, 3 контроль иттереп үткәрәбез һәм шул көнендә үк без аны ата-аналар көтеп торалар шунда. Көнендә үк без аны әйтеп ата-аналарга сезнең балагыз үтте, сезнең балагыз үтә алмады. Икенче этапка килерсез дип җибәрәбез. Безнең мәктәпкә кабул итү 5нче класстан башлана. Һәм ул 2 этаптан үткәрелә. Беренчесе безнең 2 июль көнне үтте инде. Һәм менә 2нче этап 4 августның 1нче сишәмбесе бул. Сәгать 8-дән башлана. Шуңа күрә инде көннәр әле биреп өлгерә алмаганнар заявлениеләрен, гаризаларын. Шуңа сезне көтеп калабыз. Безнең инде 5нче класста 30-га якын заявление килде. Шуның 17-сен алдык без. Әле тагын 3-4 урын бар. 6-нчы класска безне кабул итү юк, чөнки алар тулы. 7-нче, 8-нче класска әле кабул итә алабыз, башка классларга инде без 4-5-легә генә укучыларны кабул итәбез, чөнки аларның инде алда экзамен бирәсе бар. Менә быел шунысы шатлыклы. Безнең 3 җегетебез военный профиль буенча киткәннәр иде. Шуның икесенә инде чакыру килде. Һәм 3-нчесенә дә көтәбез инде. Менә шундыйрак обстановка безнең бүгенге көндә әле пока менә шушы әйткән урыннар безнең бар, пожалуйста, чакырабыз.